Türkiye boşqalası Ankara'da 14 saat. İsемсіз мақтарам таңшыр. Бүгін 2025 yılның 13 ноябрь отна кешен пәйнішен бөкін. Сіз турдан тур эфирде Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar тіліндегі топ шорына тыңлайсыз. Біздің программа 19 метрлі қысқа толқынның 15360 кило кесішлігінен. 42 дәрежә күн чыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey World East радио каналынан тапшылы. Тапшыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye Ovazı dolkunlarında соңгы хәбәрләр. Birleşmiş Milletler Uyuşması Гомумсар катибы Антонио Гутерриш Газадагы отны туктатуны зәгыйф һәм кабат бозылган вазгыять буларак бәяләп, бөтен якларны отны туктатуны саклап калырга чакырды. Гутерриш моның Фәлестин халкының үз язмышын билгеләү хукукын һәм ике дәүләтле чишелештән тормышка ашырылуын тәэмин итәчәк тынычлык сөйләшүләренә нигез әзерләшәген әйтте. БМО гомум үзәгендә чыгыш ясаучы Гутерриш бөтен авырлыкларга карамастан Газадагы гуманитар ярдәм операцияләренең киңәюен дәвам итүен белдерде. Моннан тыш, БМО иминлек шурасының моннан соңгы адымнарга карар кылачагын искәртеп узды. Моңа кадәр Г7 министрлары һәм АКШ дәүләт сәркатибе Марко Рубио Израильнең ярдәм чикләүләре һәм килеп урнашучыларның кырыслыгы мәсьәләсендәге борчуларын җиткергән иде. Израильнең геноцидчы сугышы аркасында хәзергә кадәр 70 мең диярлек филистинләрнең гомере өзелгән. Америка Кушма Штатлары дәүләт сәркатибе Марко Рубио яу астындагы Йорданның Көнбатыш үзәнлегендәге канунсыз яһуд килеп урнашучыларның арткан кырыслыгы АКШ куплаучы Газа тынычлык тырышуларына куркыныч тудырырга мөмкин дип кисәтте. Канададагы Г7 җылышыннан соң чыгыш ясаучы Рубио Вашингтонның бу кырыслыкның җәйлүен тоткарлау өчен чара күрәчәген әйтте. Кораллы килеп урнашучыларның яшыш хәрбиләрнең ярдәме белән ясаган кырыс 23 елның октябрь аеннан бирле мөһим күләмдә артты. Булар арасында кораллы һөҗүмнәр, миллекне яндыру һәм юк итү бар. БМОга бәйле оешмалар Израиль көчләре булышлык итүче яһуд килеп урнашучыларның һөҗүмнәре һәм кеше хукуклары оешмалары документлаштырган системалы куркыту кампанияләре нәтиҗәсендә дистәләгән Фәлестин авылларының көчләп эвакуацияләнүен белдерде. Türkiye Ovazı dolkunlarında соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Канадада үткәрелгән 2 көндәк җылыштан соң Г7 тышкы эшләр министрлары Украинада кичекмәстән сугышны туктатырга чакырды һәм илнең мөстәкыйльлегенә, суверенлыгына, иминлегенә һәм бәйсезлегенә булган яклауларын кабат раслады. Глобаль уртак илләрнең вәкилләре дә катнашкан җылышта министрлар сөйләшүләренең хәзерге фронт сызыгы нигезендә башлау зарурлыгына басма ясады һәм Русияның энергия аскырмасына каршы һөҗүмнәрен гаепләде. Министрлар Төньяк Корея, Иран һәм Кытайдан кертеп, Русиягә күрсәтелгән чит ил хәрби ярдәмне хөкем итте һәм Украинаның ягыннан торгызылуы, энергия куркынычсызлыгы һәм узак вакытлы муллыкны яклап, Русия өстендәге икътисади басымны арттырырга вәгъдә итте. Ирак баш министры Судани сайлау җиңүен игълан итте. Ирак баш министры Мөхәммәд Шия эс-Судани телевидение чыгышында партиясының парламент сайлауын җиңүен игълан итеп, моны бөтен Ирак халкы өчен җиңү буларак бәяләде. Судани хөкүмәтне төзү сөйләшүләренең узакламый башлачагын белдерде.
Ал нәтиҗәләргә, беренчел нәтиҗәләргә күрә, Суданиянең төзекләндерү һәм үсеш коалициясе 411 меңнән күбрәк тавыш белән беренче урында булса, икенче урында Алгарыш партиясе һәм Хукук өстенлеге коалициясе. Сайлауда катнашу күләме 56%-тан күбрәк булды. Икенче шорын максат итеп куйган Судани курылган партияләргә карата киң җәелгән канәгатьсезлек шартларында тотрыклылык вәгъдә итүче реформачы буларак үзен тәкъдир итте. Америка Кушма Штатларында Конгресның бюджет канунын кабул итүе белән иң узак вакытлы хөкүмәт ябылуы төгәлләнде. АКШ башы Дональд Трамп хөкүмәтне 30 гыйнварга кадәр финанслаячак канун өлгесенә кул куеп, тарихтагы иң узак 43 көнлек хөкүмәтнең ябылуын туктатты. Сәяси көндәшләрен бу кризисны партизан мәнфәгатьләре өчен чыгаруда гаепләүче Трамп, хөкүмәтнең бер качан да ябылмаска тиешлеге турында барыбыз да килешербез дип өметләнүен әйтте. Вәкилләр палатасы һәм Сенат кабул иткән вакытлы бюджет кануны белән федераль оешмалар кабат ачылды. Азык-төлек ярдәмнәре яңадан башланды һәм якынча 1 миллион дәүләт хезмәткәре моңа кадәр түләнмәгән эш хакларын алды. Ябылу вакытында төп дәүләт хезмәтләре, аэропортлар, һава мәйданнары операцияләре һәм түбән керемле туклану программалары ил күләмендә мөһим дәрәҗәдә өзелеп торды. Мөхтәрәм таңчысыз, Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дугач Ипәкнең Төркиянең милли техниклары Алтай танкы белән Hürjet ышкышы турында язмасын тәкъдим итәбез. Хәзерге заманда көч үлчәме армиялар саны белән генә түгел, алар артындагы җитештерү линияларының тотрыклылыгы белән дә бәйле. Дәүләтләрнең тоеп туру көче танк белән генә түгел, аны җитештерүче эшханәләр белән формалаша. Төркиянең Алтай танкы белән Hürjet ышкышы шушы яңа дәвернең ике символы, сәнәгатьләшү белән куркынычсызлыкның аерылгысыз булуын күрсәтүче ике җирле линия. Алтай гадәти танк кына түгел, ул якынча 200 җирле субподрядчы катнашкан зур тәэмин итү чылбыры эшләнмәсе. Ул саклану өлкәсенә генә түгел, машина төзелеше, электроника, химия һәм программа белән тәэмин ителеш өлкәләренә дә йогынты ясый. Күпләп җитештерү килешүе 250 дана заказны үз эченә ала. Беренче тапшырулар 2025 елда башлана, 2028 елга кадәр еллык тапшырулар планы гамәлгә керәчәк. Бу проект Төркиянең үз көбәле техника сәнәгатен булдыруда мөһим адым. Башта вакытлыча Кореядан килгән Dosan DV27K моторы һәм CNT Dynamic S15K трансмиссиясе белән башланса да, максат ачык. Кыска вакытта җирле бату көч төркеменә күчү. Икенче төрле әйткәндә, моторы да, трансмиссиясе да, программасы да Төркиянеке булачак экосистема. Алтай Aselsan, Roketsan, МК, БМЖ саклану һәм дистәләгән кече һәм урта ширкәтләрнең уртак тырышлыгы белән җитештерелде. Бу структура Төркиянең сәнәгать көчен горизонталь рәвештә оештырган милли җитештерү консорциумы дигән сүз. Җитештерелгән һәр танк көбәле генә түгел, технологияларны тапшыру, эш белән тәэмин итү һәм ноу-хау ул. Тусаш тарафыннан 2023 елның 25 апрелендә беренче ышышын ясаган Hürjet кыска вакытта тавыш тизлегеннән тизрәк тизлеккә иреште. Хәзер ул күпләп җитештерелү линиясында. 2027 елда Төркия һава көчләренә беренче тапшырулар планлаштырыла. Hürjetнең әһәмияте тагын бер ышкышның инвентарга кертелүендә генә түгел, Төркиянең авиациядә үзенең күнегү һөҗүм платформаларын җитештерү сәләтенә ирешүендә. 300-дән артык очыш белән камилләшкән бу проект Hürkushтан Канга кадәр сузылган милли авиация чылбырының урта звеносы булып тора.
тусаш җитештерү линиясын булдыру белән шул вакытта экспорт мөмкинлекләрен дә карый. Дус илләр, аеруча Испания белән сөйләшүләр башлануы Hürjetнең глобаль стартын күрсәтә. Бу эшкыч төрек инженерларының үз-үзенә ышаныч манифесты. Без моны эшли алабыз. Чөнки Hürjet металл эшләнмә генә түгел, ул программа тәэминаты, сенсорлар, авионика, композитлар һәм җитештерү дисциплинасы ягыннан бер бөтен тәшкил итә. Саклану проектлары икътисад өчен йөк түгел, алар озак вакытлы табыш. Алтай һәм Hürjetнең тәэмин итү чылбыры хәрби көч кенә җитештерми, ул шулай ук өстәмә кыйммәтле экспорт, квалификацияле эш урыннарын һәм технологик бәйсезлекне тәэмин итә. Һәр танк, һәр эшкыч йөзләгән детальдән торган җирле сәнәгать чылбыры эшләнмәсе. Бу чылбырны киңәйтү Төркияне куркынычсызлыкта гына түгел, икътисадта да югары дәрәҗәгә күтәрә. Заманча сугышның нигезе сәләт көчендә, ягъни бер үк вакытта җитештерә, төзәтә һәм дәвам итә алу сәләте. Шуңа күрә Алтай һәм Hürjet саклану проектлары гына түгел, үсеш проектлары дип әйтсәк, арттыру булмас иде. Җирле җитештерү стратегик үзидарә генә бирми, кризис чорларында милли ихтыяр өчен дә юл ача. Тәэмин итү чылбырлары тышкы басымга дучар булган илләргә бәйлелек тудырса, үз җитештерү линиялары булган илләр үз язмышларын үзләре билгели. Төркия соңгы 10 ел эчендә ирешкән җитештерү дисциплинасы бүгенге көндә танклар һәм эшкычларда гына түгел, пилотсыз очу аппаратлары, кораллы пилотсыз очу аппаратлары, радарларда, ракеталарда һәм электрон сугыш системаларында да шул ук уңышны арттыра. Бу картина Төркиянең хәзер сатып алучы түгел, җитештерүче булуын күрсәтә. Тагын да мөһимрәге, үзе җитештергәнне сата алырлык, ягъни технологиялар экспортлаучы дәүләт булырга әзерләнә. Алтай белән Hürjet бу күчешнең бер үк вакытта символы да, моторы да. Төркия сәнәгать аскырмасын саклану аша үзгәрткәндә ул чынлыкта 21 гасырның стратегик картасында яңа сәхифә ача. Чөнки хәзер иминлек сәясәте белән сәнәгать сәясәте бер үк башча астында карала. Саклану өлкәсендә миллиләшү, дипломатиядә үз-үзеңгә ышаныч, икътисадта тотрыклылык китерә. Нәтиҗә ясап шуны әйтергә кирәк, бәйсезлек хәзер байрак белән генә түгел, җитештерү линиясе белән саклана. Алтай танкы остаханәсендә кыелган кырыч Hürjet корпусындагы композит кебек кыйммәтле, чөнки икесе дә тулысынча бәйсез Төркия максатына хезмәт итә. Бүгенге көндә танк, эшкыч яки ракета артындагы инженерлар, операторлар, эшчеләр һәм техниклар чынлыкта бер үк фронтта хезмәт итәләр. Алар милли мобилизациянең гаскәрләре һәм бу мобилизациянең девизы җитештерүче Төркия, көчле Төркия. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең Төркиянең милли техникалары Алтай танкы белән Hürjet эшкычы турында язмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Милли байрак Ирак көнчыгыштагы татар эмиграциясенең энциклопедиясе. Екеме 25 елның 1 ноябре мөхаҗир татар вакытлы матбугаты өчен мөһим бер дата булып тора. Моннан нәкъ 90 ел элек Ирак Кытайның кырыс табигатьле Муктен шәһәрендә эмиграциядәге татар тормышы өчен әһәмиятле бер вакыйга Милли байрак газетының 1 саны басылып чыга. Ирак көнчыгыштагы татар эмиграциясе тарихы 19 гасыр ахырында ук формалаша башлый.
Манчурия һәм Кытай җирләрендә яшәгән татарлар үз милли үзенчәлекләрен саклау, мәдәни элемтәләрне ныгыту өчен мәгълүмати мәйданчыкка ихтыяҗ кичерәләр. Шушы таләп нәтиҗәсендә 1935 елда Гаяз Исхакый инициативасы белән Муктән шәһәрендә татар телендә нәшр ителгән Милли байрак газеты барлыкка килә. Бу басма Ирактагы татар эмиграциясе өчен милли мәдәниятне һәм сәяси фикерне саклау үзәгенә әверелә. Газетаны чыгаруга Гаяз Исхакый нигез сала. Ул Япония хакимиятеннән рәсми рөхсәт алып, 1935 елның 1 ноябрендә беренче санын чыгара. Баш редактор мөхәррир итеп Ибрагим Дәүләт килде, төп журналист итеп Рукия Мөхәммәдиш билгеләнә. Басма башта фотокопия матрицасы аша чыгарыла. 1938 елдан исә Төркиядән килгән гарәп графикасы шрифтлары кулланып литографик усулга күчә. 1941 елда газет 500 дона тираж белән чыга. Гомумән 10 ел дәвамында 400 сан нәшр ителә. Газет Япония, Корея, Кытай, шулай ук Төркия, Германия, Польша һәм Европаның башка кайбер илләрендә яшәүче эмигрантлар арасында таратылган. Советлар Берлеге җирлегендә ул цензура илгә кертү тыелган булуы сәбәпле таралмаган. Милли байрак 4 битле форматта нәшр ителгән. Аның төп сәхифәләре, рубрикалары түбәндәгеләрдән гыйбарәт була. Милли һәм сәяси публицистика, татар һәм төрки тарихы, мәдәни һәм дини тормыш яңалыклары, хатын-кызлар һәм яшьләр хәрәкәте турында хәбәрләр, әдәби әсәрләр һәм шигърият, реклама, игъланнар, җәмгыяви хәбәрләр. Милли байракта Рукия Мөхәммәдишнең «Без кем» исемле публицистик цикллары милли үз аңны үстерүгә зур йогынты ясый. Газетның төп идеологиясе Гаяз Исхакыйның Идел Урал концепциясе белән бәйле булып, татар халкының дәүләтчелеккә хукуклы булуын һәм Казан ханлыгы мирасына дәвамчылыкны ассызыклый. Япон хакимияте газет чыгару өчен финансламаса да, аны катгый күзәтү астында тота. Һәр сан япон, инглиз яки рус теленә тәрҗемә ителеп, хәрби миссия тарафыннан тикшерелә. Дәүләт сәясәтенә туры килмәгән мәкаләләр бастырылмый. Кайбер урыннар кара сыйыклык белән капланып чыгарылган. Бу шартларда да редакция милли позициясын саклап кала алган. 1945 елның мартында Япон хәрби миссиясе милли байракны чыгаруны тыя. Берничә айдан соң Ибрагим һәм Рукия Дәүләт килде кулга алынып, соңрак совет органнары тарафыннан тоткарлана. Алар төрмәдән чыккач, СССРда, Советлар Берлегендә, Татарстанда һәм Казакстанда яшәүләрен дәвам итәләр. Газет ябылса да, аның мирасы югалмый. Узак вакытлар бу басма югалган дип саналган, әмма Япониянең Симане университетыннан япон галиме Хаттори Сиру архивында газет номерларының тулыга якын җыентыгы табыла. Әлеге материаллар 2015 елда Казандагы Шәһабеттин Мәрҗани исемендәге Тарих институтына тапшырылып, электрон форматта саклана. Шулай ук Төркиядә дә аның кайсы бер саннарының шәхси архивларда саклануы билгеле. Милли байрак татар эмиграциясының мәдәни һәм сәяси тормышын чагылдырган уникаль чыганак. Ул Ирак көнчыгыштагы татарлар арасында милли үз аңны ныгыту, тел һәм мәдәниятне саклау, тарихи хәтерне яңарту вазифасын үтәгән. Гаяз Исхакый формалаштырган милли концепция газет аша гамәлгә ашырылган, үзе исә эмиграция матбугаты тарихында үзенчәлекле урын алган.
Бүгінгі күнді Milli Байрақ газеті татар эмиграциясын үйрену үшін қимәтлі документаль шығанақ. Һәм оны шын мағынасында татар эмиграциясының энциклопедиясы дип атарға мөмкин. Milli Байрақ газеті хакында киләчәктә тулырак мәгълүмат бирелер. Мөхтәрәм таңшар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшырды безнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Яршан, интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән www.trtdinne.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8:40 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән www.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33 Яңа шәһәр, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.